Узган атна сәяси яктан да вакыйгаларга бой булды. Яшел-Үзән районының Раиф мәктәбендә капиталь ремонт бара. Мәрхәмәт, милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе әгъзалары кайнар линия оештырды. Шулай ук мартта берничә мөһим закон да үз көченә керде. Бу һәм башка сәяси темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Фәрит Мөхәммәтшин Сәлих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз карашы җиңүчеләрен тәбрикләде. Барлыгы 300 катнашучы һәм финалга чыккан 3 дистә гүзәл зат. 2022 елда җиңүчеләрнең төп эше махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү. Благодаря этому конкурсу мы ежегодно знакомимся с удивительными женщинами, являющими собой блистательный образец высокого профессионала в своем деле, любящей жены и мудрой матери, воспитывающей достойных дочерей и сыновей. Это женщины, жизнь которых неразрывно связана с судьбами нашей республики. Залда махсус хәрби операциядә катнашучылар үзләре дә бар. Россия Федерациясе герое майор Иван Дадосов залда утырган әнисен хатынын котлады. Дума парламентарий Илдар Гыйлметдинов Беловодный авылында Раиф урта гомуми белем бирү мәктәбендә ремонт эшләре барышы белән танышты. Анда 5 торак пункттан 164 бала укый, 20 педагог эшли. Хәзер инженерлык коммуникацияләрен, электр үткәргечләрен, идәннәрне, түбәләрне алыштыру бара. Тәрәзәләрне алмаштыралар, стеналарны җылыталар, актлар, спорт залларын төзекләндерәләр. Уку йортларын капиталь ремонтлау федераль проекты Бердәм Россия халык программасына керде. Аны партия илнең мәгариф министрлыгы белән гамәлгә ашыра. Мәктәпләрне капиталь ремонтлау программасы 2021 елда Владимир Путин тарафыннан тәкъдим ителгән иде. Илдар Гыйлметдинов билгеләп үткәнчә, узган ел Татарстанда 67 мәктәпкә капиталь ремонт ясалган. Быел 301 уку йорты чиратта. Наша задача не только эту госпрограмму запустить вместе с Министерством просвещения Российской Федерации, с властями республики, но и в том числе проконтролировать, как идет ход ремонтных работ, какие есть недостатки, где нужна наша поддержка, помощь. Татарстанлыларга ятим балалар һәм гаилә иминлеге мәсьәләләре белән бәйле сорауларга консультациялар бирелә. Кайнар линия Татарстан Дәүләт Советының Мәрхәмәт, милосердие хатын-кыз депутатлары берләшмәсе Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская белән берлектә уздырыла. Килгән сораулар арасында ятим балаларга торак бирү. Татарстанда махсус программа гамәлгә ашырыла, акчалар бүленә. Ел сайын 600-гә якын ятим бала фатир ала. Әмма барыбер бу эш буенча сораулар кала дип ачыклык кертте Мәрхәмәт, милосердие берләшмәсе җитәкчесе Алсу Нәбиева. Какие меры поддержки существуют для детей в этих семьях, как они ими могут воспользоваться, куда им звонить, с кем соединяться. То есть вот такого рода вопросы. Мобилизацияләнгән гаиләләреннән дә шактый сораулар керде. Депутатлар республикада шул исәптән балаларга кагылышлы нинди ярдәм чаралары эшләнүен, әлеге чаралардан ничек файдаланырга мөмкин булуын аңлатты. Мартта берничә мөһим закон үз көченә керде. Беренчедән, яңа төбәкләрне социаль яктан тәэмин итү Донецк халык республикасы, Луганск халык республикасы, Запорожск һәм Херсон өлкәләрендә яшәүчеләр пенсиялар, пособиялар һәм ташламалар, түләүсез медицина ярдәме һәм Россия законнары буенча белем алачак. Мәсәлән, пенсиялар һәм өстәмәләр түләнәчәк һәм бөтен ил буенча индексацияләнәчәк. Мохтаҗ гаиләләргә балалар белән бердәм пособие барлыкка килә, укучыларга кайнар туклану һәм бушлай дәреслекләр, студентларга стипендиялар һәм ташламалар бирелә. Төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык комитетында тиешле карарлар шактый. Илья Вольфсон законга төзәтмәләрне мөһим дип саный. Алар табышка салымның бер өлешен бакчалар, мәктәпләр һәм һөнәри училищелар төзелешенә җибәрергә мөмкинлек бирә. Дума парламентарии республикадан икътисади сәясәт комитеты башлыгы Максим Топилин милли икътисадка законнар чыгару буенча планлы эш турында сөйләде. Мәсәлән, дискуссиялардан соң капиталь салуларны яклау турында канунын төзәтергә насыйп булды. Дәүләт Думасы үз эшен профильле министрлыкларда дәвам итә. Май айында парламентарийлар хөкүмәт рәисе Михаил Мишустинның узган ел йомгаклары буенча хисабын тыңларга әзерләнә. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.